Сыйныфташлары алдында ноттык тотканда яки сәхнәгә чыкканда борчылмый калган кеше юктыр. Чыгышларның никадәр күп булуы мөһим түгел. Бу хис һәрчак синең белән булачак. Һәркемнең сәхнәгә чыкканчы башкара торган махсус йоласы бар. Берәүләр ныклап әзерләнә, икенчеләр сүзләрне кабатлый, өченчеләр бер-берсенә биш бирә, ә кемдер дәшми тынмый гына сәхнә артында йөренә. Чыгышка әзерлек һәрчак чыгыш ясауга караганда авыррак. Һәм менә ул сәхнәгә чыгу мизгеле. Сиңа кадәр булган чыгыш тамамлана, алкышлар яңгырый. Һәм син айлар буе әзерләнгән чыгышыңны кабатлаган минут килеп җитә. Юк, алай гына түгел. Еллар буе әзерләнүеңне күрсәтү вакыты җитә. Бар дөньяга бу минем сәләтем дип әйтү мизгеле. Шушында, шушы минутта вакыт җитте.